Барыбернең балаларының иминлеген тәэмин итү, пожар куркынычсызлыгын тәэмин итү директорлар барыбер сез җавап бирәсез беренче рәттә. Бүген не дай бог берәр нәрсә булса, шуңа күрә менә шуны төптән карагыз. Икенчесе инде ашату буенча карагыз, Луиза. Берүк ашатуда нәмәдер китереп чыгара күрмәек без сезнең белән. Шуңа күрә менә өлешне карагыз. Өченчедән инде ни, гади уку елына опять кермәбез бит инде без сезнең белән. Луиза синең белән консультировать итеп, четко менә аларны үтәргә кирәк. Хәзер үзегез беләсез, җитәкчеләрне карап кына торалар, тикшереп кенә торалар. Закон нарушениесе дип, запросто сезне китереп куярга мөмкиннәр. Берәр балагыз сезнең саклану чаралары булмау аркасында чирләп или берәр җирдә вспышка барлыкка килсә, сез җавап бирәсез директорлар. Үземә канәгатьлек хисе алып йөрдем, сезнең мәктәпләрне караганнан. Алай үткәреп йөргән мин булмады алай, ним. Шуңа күрә дәвам итегез, киләчәктә дә матуррак итеп эшләгез. Шунда, ну, самый главный, хәзер эшен ясайык инде сезнең белән. Без сезнең белән сөйләштек, иртәгә тагын сөйләшергә бу турыда. Кабатлап торасым килми, әйдә эшен дә ясайык шулай итеп, көлеп торырлык итеп. Аерылып торасы Олимпиада нәтиҗәләре буенча региональныйларны да кертсәң, Казан, Чаллы, Түбән Кама, Бөгелмәдән соң бишенче без. Башка бер шәһәр ни дә юк, авыл ни дә юк. Республиканы буенча вообще икенче без Казаннан, әйме? Гимназия ике номинациядә республикада беренче бөтен Казан ниләр мәктәпләрен алсак та. Моңа күрә була бит оказывается эшләп. Нәмә без алардан ким что ли? Шулай булгач, ничего подобного, әйдә инглиз телен дә өйрәтәбез балаларга. Анда республиканыкын көтеп ятырга кирәкми безгә. Үзебезнең методиканы куярга да шуның белән эшләргә кирәк. Инглиз теле дә булачак. Цифровизация буенча да без бирәчәкбез балаларга. Темасы шундый бит инде конференциянең. Шуңа күрә үзебездән тора барсы да. Ә булмаслык без эшләмәслек бер эш тә юк бүгенге көндә. Шуңа күрә куйган хезмәтегез өчен рәхмәт. Яңа уку елына әйбәтләп исән-имин кереп китик, әйбәтләп сезнең белән исән-имин башкарып чыгаек, әйбәт нәтиҗәләргә ирешергә язсын сезнең белән бер команда. Елдан-ел күңел сөенә. Чыннан да менә алдагы елга карый да уздырыбрак мәктәпләр әзерләнә һәм бер-берсе белән ярышып, матур шундый көндәшлек формироваться иткән бит инде үз арагызда. Әйтергә кирәк, мәктәпнең эше безнең әзер инде, 100% әзер. Алай безнең кадрлар җитмәгән урында юк. Безгә инде Сәфәр мәктәбенә татар телчесе кирәк тә һәм физика укытучысы кирәк безнең Богадыга. Но алар да күрше мәктәпләр белән сөйләшеп, проблеманы хәл итәчәкләр 1 сентябрьгә кадәр. Шулай булгач, безнең кадрлар белән тәэмин ителеш 100% һәм мәктәпнең әзерлекләре дә без шулай ук максималь дип әйтеп китсәк була. Бар инде кайбер ихаталар карап китәсе. Барыбер инде ул ул үрнәк бит инде мәктәп авыл җирлегендә. Иң беренче директор үзе үрнәк булса, аның җитәкчелек иткән территориясе барыбер авыл халкы, бөтен кайткан кеше, әти-әниләр карап узалар. Әле безнең тәртипкә саласы ихаталар, бакчалар бар. Бүген без замечаниеләрне әйтеп бардык. Коррекцион мәктәпнекен бит инде үрнәк итеп ала аласыз, коллективыгызны алып барып күрсәтегез, ничек булырга тиеш ул бакча культурасы. Шулай булгач, мөмкинлекләр җитәрлек. Ә инде инглиз телен өйрәнү буенча, ул инде район башлыгы тарафыннан куелган безгә бурыч, максат. Без аңа әкренләп ничек тә булса ирешергә тиешбез. Әйтергә кирәк, безнең шөгыльләнә башлаган мәктәп детсадлар, мәктәп детсадлар күренә башлады. Бу дәвам итсен иде. Һәм инде киләчәктә инде ул үзенә тиешле нәтиҗәләрен дә күрсәтсен иде. Рәхмәт барлык җитәкчеләргә яңа уку елына үзегезнең белем бирү оешмаларын әзерләгән өчен. Без 14 көнне бөтен мәктәпне дә карап чыктык. Ул уш китмәле әзерләнелгән ул мәктәпләр. Не, ул килеп керү белән инде ул ниләр каршы ала инде гөл чәчәклекләр һәм бакчалар тоже чип-чиста иттереп ясалынган. Мәктәп эшләре ул бит инде менә күбесенә аларның ремонт кермәсә дә, алар үз көчләре белән бөтен җирне карап әзерләп куйганнар балалар килүгә. Бик якты, бик чиста, бик матур инде. Рәхмәт аларга. Менә инде ни минем кайберләренә аерым да тукталып китәсем килә. Менә Чуракай мәктәбе инде, ул мәктәп инде гел ни эстетический вкус белән ясалып чыккан. Аның һәрбер бүлмәсе бер төстә, шул мебельләр иске булса да, аның даже иске икәне дә сизелми менә аларга карагач. Аннан соң инде ни югары яхшы әйтеп китәсем килә, алар үзләренең подвалларында тоже нигеләр генә ясап бетермәгәннәр. Әле менә мин килгәндә яз көне әле ул аны ясый гына башлаган иде. Аның хәзер подвалына төшеп, анда ниләр ярышлар үткәрергә була. Аның буенча тагын бер специальный барып, менә репортаж ясап кайтырга да була. Бакчалар тоже каралган, мәктәп эшләре әзер. Анда тагын бер яңалык бар, ул укытучыларны не ял итергә, укытучыларга кереп ял итеп чыгарга, анда ашарга, нитергә бүлмә әзерләп куелган. Тоже бик матур ремонтланган, бик матур бүлмә. Аннары тагын аерып әйтәсем килә инде мин Уразай мәктәбен. Уразай мәктәбе менә не буянмаган, бер генә җирдә калмаган, ремонт кермәгән. Тышыннан ук гөлт итеп тора, ләкин аның үзе белә, ул аның шәп куясы тышта үзенең проблемалары, урыннары бар. Но не мәктәп бик әзер балалар килгәнгә. Тат Ямалы мәктәбе тоже гөлт итеп тора мәктәп. Эчтә мебельләр иске булса да, матур каралынган, чиста, пөхтә иттереп ясалып куелган балалар килүгә рәхмәт бөтен коллективка, аларның Син боларны иртә конференциядә әйтерсең. Боларны нәмә дип әйтәбез? Болар бүгенге буенча инде мәктәпләр белән барысы да әзер. Урта мәктәпләрдә замечаниеләр кайберләренә булды, ләкин без аларны әйтеп бардык, алар үзләре дә хәл итәргә тырышалар инде, кая булышлык кирәк инде, без үзебезнең тарафтан мәгариф идарәсе тарафыннан да булышырбыз, башка мәктәпләрдән дә ярдәм сорарбыз алар өчен. Мәктәпләрнең 90 проценты балаларны кабул итәргә бүгенгеләр әзер барысы да.